Хәерле көн, хөрмәтле караучыларыбыз! Бүген безнең студиябездә кунаклар, Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артистлары Зөлфия һәм Җәвит Шакировлар. Хәерле көн! Хәерле көн! Хәерле көн! Ниһаять, студиягә килеп, күрешергә насыйп булды. Күптән чакырасы килә, әле бер сәбәп килеп чыга, әле икенчесе. Менә Ходай бу юлы, Аллага шөкер, юлларны ачык тотты. Сезнең белән студиядә мин күрешүемә бик шат. Җәвит, менә бу сорауны сиңа бирим әле. Менә минем ишеткәнем бар, татар эстрадасында иң булдыклы, иң уңган, иң оста хуҗабикә диләр Зөлфия турында. Моны башка кешеләр әйтә. Син килешәсеңме? Эй, Гөлназ, үзем генә беләм, чыннан да андый кеше белән яшәү рәхәт тә кыен да, чыннан да. Уңган да, булган да, но бер ягы бар, ул үзе дә тик тормый, Җанында булган кеше дә тик тотмый. Әй, шулайдыр. Мин аны инде теге э, кушаматы да өйдә инде, мин әйтәм, син бет кебек. Берә берәр нәрсә күрсә, барып ул төнге сәгать берме, икеме гастрольдән кайтумы, гастрольдән кайткач та бит әле, мин әйтәм, ятарга кирәк, иртән кайтабыз, я э, төнлә кайтабыз бит инде. Ул кухняда идеаль чиста булырга тиеш, тотына сөртергә, тегесе монысы нитәргә, жуарга. Мин әйтәм, әйдә, икенче көнгә дә вакыт бар. Менә мин шуны гына әйтәм. Име? Зөлфия Шакированың теге мактый дип әйтмә. Менә мин башка хатыннарга да үрнәк булсын, башка ирләргә дә колакларны киртеп куйсыннар. Ун эшне бер юлы эшли торган хатын. Аның газның дүрт тишегендә дә дүрт нәрсә пешәр, име? Шул вакытта кер дә үтүкләп алырга мөмкин, идән дә жуарга мөмкин, башка тузан да сөртеп алырга мөмкин. Менә шуңа күрә Күз генә тимәсен, Аллага шөкер, субханалла. Минем бәхеткә тәтегән шушындый әйбәт, акыллы, мине аңлый торган, халык ярата торган хатын. Шул чаклы зарландың әйме? Бигрәк интегеп яшисең икән. Минем ишеткәнем бар, чынлап та менә Фирдүнәт Сәлахов, Татарстанның халык артисты Фирдүнәт Сәлахов әйтә, Зөлфия ул ди, иртә белән кичтән башлап, иртә белән өч бүлмәле квартираны обойлап чыгарга мөмкин ди. Шулаймы, Зөлфия? Әле ул обойлавында кешечә түгел бит. Ул бит нормальный кеше эшне көндез башлый. Аның карап-карап тора да төнге сәгать бер уннарда, унберләрдә обойны алыштырырга кирәк. Я без инде тотынабыз инде куптарга, җимергә, ул обой алынган була инде ул, я бу кул астында була. И эшләргә тотынабыз. Юк, менә минем холкым шундый. Миндә бит ике кеше. Мин игезәкләр йолдызлыгы астында туган. Менә мин бер төрле генә әйбердән тиз туям. Әле дә миннән туймый әле. Я бит ул минем ашаганда да мин бер ноктага карап озаграк торсам, тагын нәрсә уйлыйсың инде ди ул. Так, мин әйтәм, бу шторларны, тюльләрне алыштырырга кирәк, обойны алыштырырга кирәк. Тагын эш башлана. Син тик тора белмисең ди. Әлде ярый мине алыштырмыйсың ди. Яра, яра, мин риза. Әлде ярый мине алыштырмыйсың ди. Менә шуңа күрә бәлки хатын-кыз шулай булырга тиештер дә ул. Чөнки без бит үзебез гаиләдә бөтен матурлыкны балалар өчен дә, кеше өйгә ашкынып кайтсын өчен, менә үзеңнең яраткан кешең өйгә ашкынып кайтсын өчен хатын-кыз Өйдә бөтен теге уютны булдырырга тиеш. Булдырырга тиеш. Яшисең, яшисең, үрнәк булып яшьләргә. Бәхетем син, шатлыгым. Ышанычлы картлыгым. Алар өчен барысын, янымда бул бары син. Сөйләшергә барысын, миңа кирәк бары син. Ачысын да, төчесен дә уртак бүлеп яшәдек. Бушка узмады гомерләр, яшен булып яшьнәдек. Бәхетем син, шатлыгым. Ышанычлы картлыгым. Алар өчен барысын, янымда бул бары син. Сөйләшергә барысын, миңа кирәк бары син. Булдырырга тырышасың ди, кемдер тырыша, ашарга да тәмле пешерә. Менә теге гаилә членнары өчен рәхәтлек тә тудырырга тырыша, ләкин аны аңламый ир. Менә сине Җәвит аңлыймы? Менә беләсез, ирләр барсы да бер. Мин әйтмәсем Җәвит кенә дип. Менә Ул мин дә кибеткә керәбез Җәвит белән, әй бит. Җәвит мин әйтәм, әйдә моны аны итәбез, алабыз. Әйдә моны эшлибез. Менә. Нәрсәгә ул? Кирәкми. Һәрвакыт шулай ди. Ә мин үзем генә чыгып китәм дә, шул әйберне алып кайтам. Шуны шулай иттереп эшлибез. Э, аннан кире Җәвит үзе төннәр буе йокламыйча шуңа сокланып утыра. Вот матур булган икән ул, матур икән ул. Башта каршы килә, һәрвакытта. Менә мин әйтәм, син сарансыңмы, мин әйтәм, син үзеңнән үзең акча жәллисең дип һәрвакыт тирги. Җәвиткә кием алганда да шулай ул. Һәрвакыт, миңа кирәкми әле, минеке бар. Ә аннан үзе шулай берне салмыйча да кия инде. Рәхәтләнеп, яратып. Һәрвакыт, ул бөтен ирләр дә бер, барысы да бер. Аны ничектер хәйләкәрләп, яра диясең дә чыгып китә, икенче көнне барасың да аласың. Әйе. Алып кайтасың. Менә Шулай бит. Шулай, дөрес әйтәсең, Зөлфия. Чыннан да, минем э, үземнең, мин әйтеп куям, Зөлфиянең тагын бер яхшы сыйфаты бар. Име, әйтәләр бит, теге затлы ханым дип тә әйтәбез инде, әйтәләр инде аны татар халкы да әйтә. Затлы җырчы, затлы киенүче җырчы. Һәм инде һәр вакытта да теге э, һәр кешенең тәме бар дип әйтәләр, теге вкус дип әйтәләр бит инде. Киенә белү, тәмле итеп пешерү, өйдә матур итеп, э, зәвыклы итеп йортны тоту, өй җиһазларын алганда да аның зәвыгы бар. Аның үзенең менә э, мин инде нәрсә алса да риза. Әмма ләкин кайвакытта әйтәм инде, кибетләрдә йөрергә туры килә, ияреп инде. Арыйсың инде. Мин арыйм инде, шунда басып торам инде. Аннан кире э, ул кереп китсә отделга, әйдә мин тегендә торсам, килеп әйдә карточкага төшик әле, әйдә автограф тегесе. Аннан кереп китәм дә йөрим инде, башны иеп әйләнеп инде. Шуннан алыйкмы? Битем бар бит инде, ал. Яра, ал. Мин беркайчан да алма дип әйткәнем юк. Ала, аннан инде ул алган әйберләрне кигәч, рәхәт инде, мин әйтәм, әле дә алганбыз инде. Аны үзебез тапкан мал бит, шатлар. Безнең электән калган гадәт ул, Зөлфия, шулай бит. Менә бу дөньяда бер генә яшисең бит. Әйе, бүгенге көндә яшәргә кирәк. Шуңа күрә һәрбер көннең кадерен белеп, әй бит, һәр минутның, һәр секундның, әй бит, матур иттереп яшәргә кирәк. Теге именно теге миллионнар белән әйләндереп түгел, бәләкәй генә, очсызлы гына әйберне дә матур иттереп куеп, матур иттереп тектереп киеп була. Чөнки менә без эстрадага чыккан вакытта, теге заманнарда бит, теге гасыр бит әле ул. Әлбәттә. Бернинди кибеттә бернинди матур күлмәкләр дә юк, әй бит. Анда базарлар да юк, андый, әйме. Бернинди Фурнитуралары да юк, күлмәк тектерәм дисәң дә. Кабатлау булмасын. Сәнгать, иҗат шундый нәрсә ул. Кабатлаганны яратмый ул, ул һәрвакыт алга барырга тиеш. И мин инде әле исемдә. Менә э, хәзерге филармония почмагында элек серый кибет дип йөртәләр. Әйе, серый дом дип әйтәләр. Серый дом, әйе. Шуның астында тукымалар кибете бар иде. Әй, хәтерлим. Шунда кереп әй бит. Менә мин әйтәм, миңа 50 генә сантиметр парча тукыма бирегез, ә кызлар дип. Шунда бер кыз белән танышкан идек. Шуннан ул миңа яра кайтса, мин әйтәм, миңа мин әйтәм, ак материал булса, акны да мин әйтәм, нитегез әле, пожалуйста. Ул миңа ак найлон э, материал, шелковыйлары булмаган найлон. Шуңардан күлмәк тектердем мин. Әллә ниләр кыландырып, җуктан да матур иттереп эшли идек. Ә менә хәзер бит инде үзегез беләсез, барлык. Әмма ләкин барлык булса да, кайбер яшьләр әле шул барлыктан да матур иттереп э, киенә белмиләр. Әйе, ул эстрада сәхнәсендә күренә. Хәзер бит инде нәрсә генә юк кибетләргә. Аның өчен җәвит әйткәнчә, тәмен белергә кирәк. Вкус дигән әйбер кирәк. Тәмен белергә кирәк. Э, Зөлфия, менә ул күлмәкләр күп тегелгән, инде шактый еллар сәхнәдә ул күлмәкләрне кая куясың? Саклыйм. Менә Вахтанг Кикабидзе дигән артистның бик дөрес сүзләре бар. Мои года, мое богатство дип әйтә бит ул. Әйе. Менә мин төшәм дә шул үзебезнең нигә э, ул безнең э, гардеробный бар үзебезнең. Менә шушы чаклы бүлмә ул. Тик артист э, теге сәхнә киемнәре генә анда. Синеке күп түгелдер инде алай. Минекеме? Күп, икебезнеке дә бер тигез. Без Минеке күбрәк. Күп түгел, икебезнеке дә бер. Минеке күбрәк. Чөнки минем чалбар белән костюм бит. Минем чалбары да бар бит. Синеке икәү. Әйе. Җәвитнеке бер якта, минекеләр бер якта. Мин менә шуларны бит. Хәзер менә кайчагында менә теге бушрак вакытым булса, шунда керәм дә бит. Киеп карыйм барысын да. Ну ярыйлар бит. Барысы да ярый. Мин әйтәм, хәзер инде миңа яңа күлмәк тектермәсәм, бәлки онытканнардыр. Әйе, алай да. Кайчагында уйлап. Әле 32 ел яшибез име, әле кыш чагында 32 ел элек тектергән күлмәкләре дә ярагач, димәк, монда минем дә хезмәтем бар. Әйе, Мин әйбәт. Син әйбәт. Артмый да, кәмеми дә. Әйе, шул килеш. Ничек алган булсаң шулай. Шулай. Тагын бер сорау. Ул сорауны биргәнче башта сезнең башка да дуэт карап китик бергәләп. Аннан соң әңгәмәне дәвам итәбез. Соңлап килдең урау юллардан, син адашкан ак кош шикелле. Синсез калгач язмыш киселде, сагышланып еллар үтелде. Күңелемне һаман еллар буя син биләдең шиңмәс гөлләрдәй. Сагышларны хәзер эзләмимен, калсын алар узган көннәрдәй. Күңелемне һаман еллар буя син биләдең шиңмәс гөлләрдәй. Сагышларны хәзер эзләмимен, калсын алар узган көннәрдәй. Без яшибез әле бергә без, бергә аккан ике елгадай, ә шулай да әрнү җуелмый. Очрашмадык нигә соңламый? Соңлап килдең нигә соңлап шулай? Соңлап туды нигә туган ай? Берсен берсе өзелеп сөйгән ярлар кавышсыннар иде соңламый. Соңлап килдең нигә соңлап шулай? Соңлап туды нигә туган ай? Берсен берсе өзелеп сөйгән ярлар кавышсыннар иде соңламый. Соңлап килдең нигә соңлап шулай? Соңлап туды нигә туган ай? Берсен берсе өзелеп сөйгән ярлар кавышсыннар иде соңламый. Соңлап килдең нигә соңлап шулай? Соңлап туды нигә туган ай? Берсен берсе өзелеп сөйгән ярлар кавышсыннар иде соңламый. Берсен берсе өзелеп сөйгән ярлар кавышсыннар иде соңламый. Кавышсыннар иде соңламый. Бүген безнең студиябез кунаклары бер туган Шакировлар дип әйтәсе килә. Сез шуңа ошаганнар, чынлап әйтәм. Татарстанның халык, Башкортстанның ат казанган артистлары Җавит Шакиров, Зөлфия Шакирова. Менә ике артист, ике шәхес. Халкыбызда шундый мәкаль бар. Ике тәкә башы бер казанга сыймый диләр. Сез ничек сыясыз? Ничек менә Чынлап әйтәм, чын күңелдән, мин сезгә сокланып карыйм. Хәзер бит инде социаль челтәрләр күп, Инстаграм төркеме, аралашканда да. Менә сез берегезне берегез хөрмәт итеп яши торган парлар. Мин Җәвитнең Инстаграмда караганда, ул әйтә, менә Зөлфиям минем дип. Ул менә шундый тәмләп, хөрмәтләп яза, ул һәрбер хатын-кыз шуны тели торгандыр. Шулай итеп, теге хөрмәт итеп дәшүне көтә торгандыр. Менә ничек берегезне берегез хөрмәтләп, берегезне берегез яратып, 32 ел бер казанга сыеп яшисез. Менә үзегез әйттегез бит әле, теге бер туганнар кебек ошашкансыз дип. Әйе. Менә без бер-беребезне бала вакыттан ук беләбез бит инде. Бер сәхнәләрдә чыгыш ясап, теге мәктәп елларыннан ук бергә үстек бит инде, бер-беребезне белеп. Менә ничектер без үземә дә шулай туган кебек әле ул миңа. Ничек инде шушы туганым? Ир белән хатын яши-яши бер-берсенә ошый башлый, мутация башлана дип әйтәләр. Юк, миңа рәхәт. Чөнки э, без икебез дә артист булсак та, безнең жанрларыбыз төрле. Э, мин инде сөйләү буенча бит инде э, концертлар алып бару, конференция буенча. Җырлау инде ул минем өчен хобби гына. Ә инде аның вокал, җыр буенча. Шуңа күрә иногда шундый теге бәхәсләр булганда да ул үзенең сүзен әйтеп куя, кысылма, син сөйләүче генә. Ә җыр мәсьәләсендә аның инде миңа биргән теге мәктәбе, дәресләре, Аллага шөкер, шуңа күрә сыябыз, моңа чаклы сыйдык бер Казанга. Чөнки безнең Казан зур бит. Менә ул бит әле теге гаилә булгачтан, ул ир белән хатын. Менә мин кайбер вакыт шулай яшьләрнең күбрәк вакыт, күпчелек бит инде туйга чакыралар безне. Менә шул вакытта яшь парларга һәрвакыт әйтәм. Хатын-кыз барыбер дә ир-атка юл куя белергә тиеш. Бөтен нәрсәгә дә хатын-кыз э, теге иелгән башны кылыч чапмас дип әйтәләр бит Әйе. татарда. Һәр вакытта хатын-кыз ир кеше дөрес булмаса да, әгәр синең ирең әйтә икән, коры җирдә пароход йөзәме дип, син йөзә дияргә тиешсең. Йөзмәсә дә, әйе. Шулай булса гына тормыш бара. Менә һәрвакыт теге э, син аны күрсәң дә күрмәскә тиешсең. Күп нинди генә кимчелекләре булса, аны син өскә чыгарып, һәрвакытта иреңне өстен нитергә, теге йөртергә тиешсең. Ул безнең Коръәндә дә шулай. Әйе, ир-атка каршы килсәң, тәмугка барырсың. Мөселман хатын-кызлары шулай булырга тиеш. Бер-береңә хөрмәт булырга тиеш аннан кире. Шуннан соң инде сиңа хөрмәт тә башлана ир-аттан хатын-кызга карата. Менә шушы теге менә мин үзем гаиләдә безнең әни белән әти 66 ел бергә яшәделәр. Шундый матур гаиләдә үстем. Мин бик бәхетлемен. Биш бала үстек. Мин бишенче төпчек, иң иркәсе. Иң иркәсе. Иң иркәсе, әмма ләкин иң-иң-иң эш каты эләккәне миңа булды. Ә инде. Чөнки апалар миннән 15 яшькә, 10-13 яшькә олылар. Чыгып киттеләр дә алар, әниләр, әтиләр яшьли. Әни белән әтинең олыгайган вакытлары минем балачакка туры килде. Мин һәрвакыт әни белән әти эштән кайтуга, алар хөкүмәттә эшләделәр, колхозда эшләмәделәр, нефтяниклар. Алар кайтуга эш бетсен, алар кайтып ял гына итсен дип, һәрвакытта өйдәге бөтен эш минем өстә иде. Шунлык белән дә мин теге иркәлек күреп үстем дип әйтмәс идем. Әмма ләкин мин шуның белән бәхетлемен, безнең өйдә чебен очкан тавыш та юк иде. Бездә җыр, бездә һәрвакыт уен-көлке, менә шундый гына. Безнең әти шулкадәрле акыллы кеше. Әти кебек кеше бер гасырга бер генә туадыр дип әйтәсем килми. Шуның берсе бар, туган, монысы бик. Менә Зөлфия, сүземне бүләм, менә Җәвитне әтигә ошатып сайладыңмы? Менә шул бит инде ул. Һәрбер кыз бала әтисенә ошаган егет сайлый дип әйтәләр. Менә ул бик дөрес сүзләр. Ә менә ир егетләр, ир балалар әниләренә ошаганны сайлый диләр бит инде. Менә мин Җәвитнең инде аның менә ул әни беренче күргәч Җәвитне исе китте. Бу шул чаклы әтиеңә ошаган ди. Әтиең әллә шул авылга барып йөрде микән? Безнең әни бик юмарный иде ул. Бик теге Җәвит белән очрашсалар, аларны инде көлеп хәлдән таялар инде алар икесе. Менә шуңа күрә мин әни белән әтидән күреп гаиләдә ул теге бәлки теге гены диләр бит, кан белән дә бирелгәндер. Менә бөтен нәрсә безнең әни ничек эшләгән, әтине ничек хөрмәт иткән, әти-әнине ничек хөрмәт иткән, мин бит күреп үстем. Әлбәттә. Ә менә хәзер инде безнең балалар шуны күреп үсәләр. Әйе. Ул һәрбер ни буын шулай барадыр инде ул. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артистлары Зөлфия һәм Җәвит Шакировлар булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.